Bugün исәнмесез, мөхтәрәм дуслар. Тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыру һәм аның иҗат төркеме сезгә өр-яңа чыгарылышны тәкъдим итә. Димәк, алдагы минутларда өр-яңа сораулар, матур җаваплар һәм әлбәттә безнең катнашчылар сезне сөендерергә тырышыр. Безнең белән калыгыз, без башлыйбыз. Катнашчылар турында искәртеп алдык, инде алар белән якынрак танышыр вакытта килеп җитә, тәкъдим итәм бүген уйнаучы командаларны. Сары өстәл артында Казан шәһәре Совет районында урнашкан 171-нче мәктәп укучылары Алсу, Әмир һәм Әдилә бергәләшеп алар Зирәкләр командасы. Оларга каршы бүген Яңа заман командасы көрәшер. Составында бар тик баһадирлар Камил, Айзат һәм Дмитрий алар безгә Казан шәһәре Совет районында урнашкан 8-нче гимназиядан килделәр. Тагын бер мөхтәрәм кунагыбыз белән таныштырыбыз сезне, хөрмәтле дуслар һәм әлбәттә катнашучылар. Уен дәвамында бүген безнең белән бергә сәнгать эшлеклесе Татарстан Республикасының халык артисты Луара ханым Шакирҗан. Аннан тыш шартлы рәвештә сезгә тагын бер команданы тәкъдим итәм, ул да булса Җанатарлар командасы. Әлегә алкышлар үзегез өчен, инде алга таба барлык алкышлар бары тик катнашчылар өчен. Әнә шундый составта без башлап җибәрәбез уенның безнең беренче турын. Хәерле сәгатьтә. Эфирда тамчы шоу интеллектуаль күңел эше тапшыруның беренче туры. Һәр вакыттагыча әлеге турның барлык сораулары бер темага караган була. Әлеге теманы без сезгә иш буларак тәкъдим иттек. Димәк, сез әзерләнергә тиеш идегез. Әзерләнеп килдегезме, дуслар? Әзерлек дәрәҗәгезне бергәләшеп тикшерербез. Моның өчен без сезгә махсус 7шәр сорау әзерләп куйдык. Һәрбер дөрес җавап бу очракта 1 балл белән бәяләнә. Әгәр дә бер команда сорауга җавапны белми икән, сүз хаклы рәвештә икенче командага күчә һәм шушы очракта өстәмә балл туплау мөмкинлеге дә булачак. Истә тотыгыз бу мәгълүматны. Темага килгәндә, бүген катнашчылар белән бергә без вулканнар һәм янар таулар турында сөйләшербез. Игътибарлы булыгыз, беренче сорау сезнең өчен Яңа заман командасы. Ариса, вулканның биеклеге күпме? Ариса, вулканның биеклеге күпме, егетләр? Бармы җавап? Якынча булса да, җавапны кабул итәбез. Безнең җавап 3600 метр. 3600 метр дип кабул иттек сезнең җавапны. Алайда без аны дөрес итеп кабул итә алмыйбыз. Көндәш командага мөрәҗәгать итеп карыйбыз. Ариса, вулканның биеклеген сездән сорыйбыз. Әзерме җавап? Әзер. Тыңлыйбыз. Ариса, буның биеклеге 5636 метр. 5636 дип кабул иттек сезнең җавабыгызны. Ул чыннан да дөрес. Ариса, Мексикада урнашкан хәрәкәттәге вулкан, инде аның биеклеге сез әйткәнчә 5636 метрны тәшкил итә. Икенче сорауга күчәбез, ул сезнең өчен. Игътибарлы булыгыз. Янау тауларны өйрәнә торган фән ничек атала? Янар тауларны кайсы фән өйрәнә микән? Әмир, рәхим ит. Безнең җавап вулканология. Вулканология дип кабул иттек сезнең җавабыгызны. Ул дөрес һәм без хаклы рәвештә күчәбез 3нче сорауга. Европада урнашкан иң бөек вулкан. Әлеге сорау сезнең өчен, егетләр. Европада урнашкан иң бөек вулканны атарга кирәк сезгә. Камил. Этна. Этна дип кабул иттек сезнең җавапны. Афәрин, ул дөрес. Хәрәкәттәге вулкан Европада урнашкан һәм бик яшь атылу сәбәпле җир шарының иң актив янар тавы булып санала ул бүгенге көндә. 4нче сорауга күчәбез. Кешелек тарихында атылу күзәтмәлгән янар таулар ничек атала? Кешелек тарихында атылу күзәтелмәгән янар таулар ничек атала? Атылу күзәтелмәгән янар тауларның исемнәрен көтәбез сездән, Алсу. Сүнгән вулканнар дип атала. Сүнгән вулканнар дип кабул иттек сезнең җавапны. Афәрин, дуслар. Элбиру, сүнгән вулканмы, әллә ата торганмы?
Сұрау сезнең өчен. Безнеңчә сүнгән. Бу янартау Кавказда урнашкан, ул Россиянең һәм Европаның иң бөек тау төбәсе. Һәм аны без чыннан да сүнгән вулкан дип саныйбыз. Дәвам итәбез. Хәрәкәттәге вулканнар булмаган бердән-бер материк. Хәрәкәттәге вулканнар кайсы материкта юк? Хәрәкәттәге вулканнар булмаган бердән-бер материкны сездән көтәбез, Адилә. Хәрәкәттәге бердән-бер булмаган материк Австралия дип атала. Хәрәкәттәге вулканнар булмаган бердән-бер материк, чыннан да Австралия. 7нче сорау. Фудзияма вулканы кайсы утрауда урнашкан? Фудзияма вулканы кайсы утрауда урнашкан? Әлеге сорау сезнең өчен, егетләр. Безнеңчә Фудзияма Хонсю утравында урнашкан. Фудзияма вулканы Хонсю утравында урнашкан, аның биеклеге 3776 метрны тәшкил итә. Афәрин, җавап дөрес. Шуңа күрә хаклы рәвештә күчәбез 8нче сорауга. Везувийның биеклеге күпме? Димәк, Везувийның биеклеген сорыйбыз сездән алсын. Везувийның биеклеге 1281 метрны тәшкил итә. Нәкъ шулай, 1281 метрны тәшкил итә Везувийның биеклеге, аның кыялары шактый тигез һәм алар куе үлән белән капланган. Әнә шундый өстәмә мәгълүмат сезнең өчен 9нчы сорау чиратта яңгыратам, игътибарлы булыгыз. Җир шарында якынча күпме ата торган вулкан бар? Якынча саны кирәк? Җир шарында якынча күпме ата торган вулкан бар? Безнеңчә җир шарында 800 янар таулар. Вулканнарның саны чыннан да 800-гә якын, шуңа күрә 1 балл сезнеке. 10нчы сорау. Африкада урнашкан иң биек сүнгән янар тау. Африкада урнашкан иң биек сүнгән янар тауны атарга кирәк, Әмир, сезгә. Африкада сүнгән иң бик янар тау ул Килиманджаро. Килиманджаро Африканың иң биек сүнгән тау дип санала, ул Танзаниянең төньяк көнчыгышында урнашкан. 11нче сорау. Кешелек тарихында атылуы күзәтелгән вулканнар ничек атала? Кешелек тарихында атылуы күзәтелгән вулканнар ничек атала? Ата торган янар таулар дип атала. Ата торган вулканнар яисә янар таулар дип атала. Әлеге төр вулканнар, афәрин дуслар, 1 балл сезнең якта. 12нче сорауга күчәбез. Гекла сүнгән вулканмы, әллә ата торганмы? Гекла сүнгән вулканмы, әллә ата торганмы? Гекла ата торган вулкан. Гекла Исландиянең көньягында урнашкан, биеклеге 1488 метр. 1488 метр, бик дөрес. Соңгы тапкыр вулкан 2000нче елда аткан. 13нче сорауга күчәбез, егетләр. Беренче турда бу сезнең өчен соңгы сорау булырга тиеш, шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Атылган вулканнарның күпчелеге кайсы океан ярында урнашкан? Шулай итеп, атылган вулканнарның күпчелеге кайсы океан ярларында урнашкан икән? Моны белер өчен сүзне сезгә тапшырабыз, Камил. Тын океанда. Җирдә атылган вулканнарның күпчелеге Тын океанның ярларында урнашкан. Әнә шундый да әлеге сорауның дөрес җавабы. 14нче сорауга күчәбез, беренче турның соңгы соравы. Кракатау тауы кайсы илдә урнашкан? Кракатау янау тауы кайсы илдә урнашкан? Индонезия илендә урнашкан. Кракатау Индонезиядә урнашкан, аның биеклеге 813 метрны тәшкил итә. Шуның белән беренче турның сорауларын һәм җавапларын йомгаклап торабыз. Нәтиҗәләргә килгәндә алар түбәндәгечә. Беренче турдан соң исәп 6-8, алда өстәмә балл белән бергәләшеп, сары өстәл вәкилләре.
Котлыйбыз сезне Мәдәри кинолда безне икенче тур көтә, барысы да үзгәрергә мөмкин, шуңа күрә һичбер бездән аерыла күрмәгез. Тапшырубызның икенче блиц турын карыйсыз дуслар. Әлеге турда без катнашчыларыбызның тиз фикерләү сәләтен тикшереп карарбыз. Кыска вакыт эчендә без аларга кыска сораулар бирәбез. Әлеге кыска сорауларга чыннан да кыска җаваплар, бары бер генә сүздән яисә сүз тезмәдән торган җаваплар булырга тиеш. Барысы өчен бер генә минут, ягъни 60 секунд вакыт бирелә. Әмир, синнән башлап җибәрәбез. Әлеге уенның беренче өлешен. Әзерме син? Иә. Сорауларга да бик җиңел, шуңа күрә сиңа бары тик игътибарлы булырга кирәк. Әзер булсаң, башлар идек. Башлабыз. Башладык. Танылган рус шагыйре Державинның исеме? Ога. Гавриил, 9-га 5-ны кушка җавап. 14. Дөрес. Пингвин турына кайсы кош очмый? Тәвә. Пингвин. Язучы сүзендә ничә тартык аваз бар? 2. Дөрес. Автобус йөртүче һөнәриясе. Алга. Шофер. Нәҗип Җиһанов ул кем? Язучы. Композитор. Яңа абзац нинди юлдан башлана? Зор. Кызыл юлдан башлана. Ботка сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Кашы. Дөрес. Кристалл сүзендәге соңгы хәрефне атагыз. Л. Дөрес. 15 ничә урынлы сан? Алга. 2. Кыр сүзенең синонимы? Басу. Аю кышны ничек үткәрә? Жуклап. Әйе. 4-кә 2-не тапкырларга җавап. 8. Табышмак ясалышы буенча нинди сүз? Тамыр. Мәктәптә укучыларга куела торган иң югары билге? 2. 5-ле. Икенче турның чираттагы уенчысы Дмитрий, синең белән башлап җибәрәбез әңгәмәне. Әңгәмә кызганычка каршы бер яклырак булыр, ягъни миннән кыска сораулар, синнән кыска җаваплар. Барлык сораулар, җаваплар өчен бер генә минут вакыт, ягъни 60 секунд биреләчәк. Әзерме син? Әйе, мин әзер. Әзер булсаң, башлыйбыз. Күренекле рус язучы Тургеневның исеме? Алга. Иван. 17-дән 11-не алга җавап. Алга. 6. Акчарлак күгәрчен кайсы кыш балык ярата? Алга. Акчарлак. Абага ул нәрсә? Алга. Үсемлек. Ашлык сүзендә ничә сүз аваз бар? 3. 2. Музыка иҗат итүче һөнәриясе. Поэт. Ой. Композитор. Композитор. Аяз Гыйләҗев ул кем? Язучы. Дөрес. Юкка чыгып баручы хайван һәм үсемлекләр нинди китапка кертелә? Алга. Кызыл. Аш сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Ида. Суп. Виноград сүзендәге соңгы хәрефне атагыз. Д. Дөрес. 100 ничә урынлы сан? 100. Дөрес. Әдәпле сүзенең синонимы? Яхшы. Тәрбияле. Кышын куянның йылы нинди төскә керә? Ак. Дөрес. 18-не 9-га бүлгәч. Алга. 2. Мәктәп белән кем җитәкчелек итә? Укучылар. Директор. Аккыш белән кайсы кышлар суда парлап йөзә? Акаш. Дөрес. Афәрин. Икенче турдан соңгы нәтиҗәләрне сезгә яңгыратам, хөрмәтле дуслар. Яңа заман командасының вәкиле Дмитрий 16 сораулның 5-сенә дөрес җавап бирде. Инде аның көндәше Зирәкләр командасының вәкиле Әмир 15 сораулның 6-сына дөрес җавап бирде. Гомуми нәтиҗә 14-кә 11, алда әлдә сары өстәл вәкилләре. Күләмле соңгы 3-нче турга да килеп җитте, хөрмәтле дуслар. Әлеге турда без сезгә 2 төрле бирем тәкъдим итәрбез. Беренчесендә исә сезгә экранда фотосурәт биреләчәк. Фотосурәттә танылган шәхес. Аның турында сез ниләр беләсез? Ул нәрсәсе белән тарихка кереп калган икән? Буларның барысын да без сездән көтеп калабыз, хөрмәтле уенчылар. Инде хәзер игътибар экранга, Зирәкләр командасы бирем сезнең өчен. Командасының вәкиле алсы сүз сиңа. Экранда кемне күрәсең? Бу Хисам Камалов. Хисам Камалов язучы прозаик. 1926 елның 14 апрелендәге Татарстанның Әлмәт районы Камы Исмәгыйль авылында крестьян гаиләсендә туа. Мәктәпне тәмамлагач күмәк хуҗалыгында эшли башлый. Атлар карый, чәчү чәчә, тырмага йөри. 1943 елда
сугышка китә һәм шунда 2 тапкыр яралана. 1946 елда Казанга килә. Әсәрләренә күчкәндә ниндирәк әсәрләрен аеруча яратасыз яисә беләсез? Хисам Камалов күпенә поэмалар, повестьлар, романнар авторы. Безне дә көтәләр. Һәркемне гомере бер генә романнар өчен ул 1986 елда Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була. 2001 елга аңа халык язучысы дигән исем бирелә. Әфәрин, алса алкышлар синең өчен. Экранда чыннан да Хисам Нуретдин улы Камалов. Аналогик бирем көндәш команда өчен, ягъни экранда фотосурәте сездән егетләр җавап. Шулай итеп, яңа заман командасының вәкиле Айзат, сүз сиңа экранда кем сурәтләнгән? Абрак Әмир улы Абзгилдин БССРның Баймак шәһәрендә 1937 елның 1 маенда туа. Абрак Абзгилдин ТССРның 70 елларында алдынгы монументаль сынлы сәнгать осталарының берсе булып таныла. Аның мозаикалары, стена рәсемнәре, керамикадан эшләнгән монументаль композициялары Казан, Яршаллы һәм Башкортстанның Салават шәһәрләрен, биналарын бизи. Аның тормыш агачы сурәте, йолдызлар кабынгач туган мәхәббәт һәм музыка стена рәсемнәре бар. Аның дөньяга таныш һәм станокта эшләнгән рәсеме Тукай төше. Аның рәсемләре Яшел үзәндә, Татарстанның сынлы сәнгать музеенда, Тукай кырлаендагы Тукай дәүләт музейларында һәм Әлмәт шәһәре картина галереясында саклана. Әфәрин, Айзат, әлеге алкышлар синең өчен эчтәлекле матур җавап. Уйныбызның соңгы өлеше калып бара, ул да булса хаталар өстендә эш. Әлеге турда без сезгә, хөрмәтле катнашучылар, хәрефләр төшеп калган сүзләр һәм сүз тезмәләр тәкъдим итәбез. Төшеп калган хәрефләрне барлау үзегезнең өстегездә. Алар махсус бланкларда һәм шулай ук экранда да чагылачак, шуңа күрә эшкә керешсәгез була. Башладык. Нигъмәт абзый низаглы җыелыш оҗмахыш риваять сөйләү соңгы хат зур тәлинкә әнә шундый сүз тезмәләр каралган иде безнең катнашчылар өчен. Ниндирәк төзәтмәләр, ниндирәк хәрефләр куйганнар икән, бергәләшеп тикшерәбез. Сездән башлап җибәрәбез. Яңа заман командасы беренче сүз тезмә. Нигъмәт абзый. Нигъмәт нечкәлек билгесе. Нечкәлек билгесе дип кабул иттек. Сезнең җавапны Дилә? Калынлык билгесе. Калынлык билгесе дип кабул иттек. Сезнең җавапны карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Бу очракта зирәкләр командасы зирәк булып чыкты һәм 1 баллны туплый алдылар үзләренең командасы файдасына. Дәвам итәбез, икенче сүз тезмә. Низайлы сүзендә кыска и куела. Безнеңчә М хәрефе. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Низаглы җыелыш турында сүз бара иде әлеге очракта. Низаглы шау-шулы дигәнне аңлата, ягъни скандальный дигәнне аңлата. Истә калдырыгыз, хөрмәтле командалар, Г хәрефе язылырга тиеш биредә. Дәвам итәбез, Камил. Оҗмах кышы. Безнеңчә К хәрефе. Кабул иттек. Адилә? Безнеңчә Х хәрефе. Катымы нечкәме? Каты. Каты хәрефе дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Зирәкләр командасы 1 балл сезнеке, дәвам итәбез, 4нче сүз тезмә. Риваять. Нечкәлек билгесе. Нечкәлек билгесе дип кабул иттек сезнең җавапны. Камил? Безнеңчә нечкәлек билгесе. Шулай ук нечкәлек билгесе дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга һәм тикшерәбез.
Һәр ике якка да бу юлы берәр бал китә. Фәрин дуслар, 5нче сүз тезме. Безнеңчә ң хәрефе. Ң хәрефе дип кабул иттек сезнең җавап Надилә. Үзеңдә н хәрефе. Н-мы, ң-мы? Ң. Ң хәрефе дип кабул иттек. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Яна һәр ике яктан без дөрес җавапны алдык. Шуңа күрә хаклы рәвештә күчәбез 6нчы соңгы сүз тезмәгә. Зур Талинка. Безнеңчә н хәрефе. Н хәрефе дип уйлыйсыз сез, Адилә? Н хәрефе. Н-мы, ң-мы? Н. Н дип кабул иттек сезнең җавапны. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Әфәрин дуслар, зур Талинка н хәрефе белән язылырга тиеш. Шуның белән сорау җавап өлешен йомгаклап торабыз. Бары бер генә сорау калып бара. Кайсы командага бүген җиңү бәхете елмаер икән? Моны белер өчен сүзне Лара ханым сезгә тапшырабыз. Тамчы шоу тапшыруында катнашучы кадерле яшь дусларыбыз. Бүгенге очрашуыбыз, бүгенге бәйгедә иң башта ничек башланса, шулай итеп дәвам итте һәм шулай бу тапшыру тәмамланды. Зирәкләр безнең зирәгрәк булып чыкты. 3нче турның шәхесләребез турындагы сораунда ике команда да әйбәт кенә әзерләнгән. Алар кемнең кем икәнлеген белеп сөйләделәр һәм белеп калдылар. Бәлки аз гына анда төгәлсезлекләр булгандыр, ә гомумән алганда сезнең җавабыгыздан мин канәгать. 3нче турның 2нче өлеше ул безнең сүзләрне дөрес язу, грамматиканы ничек белүебезгә бәйле иде. Бу очракта да безнең зирәкләр белемлерәк булып чыкты дип уйлыйм. Һәм мин яңа заман укучыларына, яңа заман командасына күбрәк татарча китаплар укыгыз дип киңәш бирер идем. Һәм безнең элекке әвәлгәрәк сүзләр белән дә күбрәк таныш булсагыз, без өлкәннәр бик шат булыр идек. Шулай итеп, гомуми безнең нәтиҗәгә килгән вакытта яңа заман 17 балл җыйды. Котлыйбыз сезне. Ә менә зирәкләр аларны куып киттеләр. Аларның 22 балл булды һәм бүгенге бәйгенең җиңүчеләре сез. Котлыйбыз. Рәхмәт сезгә. Шулай да тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруның чираттагы җиңүчесе безгә мәгълүм. Сезгә тагын бер кат тәкъдим итәм һәм алкышлап аларны каршы алабыз. 71нче мәктәпнең зирәкләр командасы бүген сез 1нче урында. Алкышлар сезнең өчен. Яңа заман командасы бүген матур уен күрсәтте, ләкин аз гына калышып 2нче урында. Бүген алкышлар сезнең өчен. Яңа көтеп калабыз студиябызда реванш алырга. Әйнде без бәйгебезнең иң тантаналы мизгелләренә килеп җиттек. Ул да булса бүләкләр тарату тантанасы. Аларны безгә тапшырыбызның фәнни консультанты Әнвәр Нурәхмәтов Хуҗи Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры безнең катнашларыбызның барысында үзләренең иң матур спектакльләрендә көтеп кала һәм чакыру билетларын тәкъдим итә. Камал театрына рәхмәтләребез шиксез. Хөрмәтле дуслар, шуның белән бүгенге уеныбыз тәмам. Киләсе атнада шушы урында, шушы вакытта очрашканга кадәр сау булыгыз.